Meni qarab barучылар, миңа язылучылар, подписчикларым. Менә мин бүген менә шундый тәмнешке ясарга булдым. Менә үзегез күрәсез, менә бу бәрәңгеләрне мин баштан пешерәм. Пешерәм. Аннарысын менә шулай суган турыйм, вакытына иттереп. Аннары сарымсак бер кисәк телеме. Шуны турыйм. Бу чипчи дип атала. Тәмле булырга тиеш. Беренче тапкыр алдым. Говядинадан ясалган. Вкуснятина булырга тиеш. Баштан алданрак пешерәсең. Менә шулай иттереп, менә бәрәңгеләрне әйләндереп чыгыйм әле майлы якларына. Обедка. Бу, конечно, минем обедка ашарга тебе тоже бар. Ну, вкуснятины хотела. Приятного аппетита нам и вам.